ИФМК Татар Тим. Қаршы алабыз. Әдегіз күшілірек. Nobody rolls these streets at night like me. Ko'rsatmada bugun Tatar Team. Birlik Tatar Team. Mayuruna olan barbarim. Dildirashar ko'zni Tatar Team. To'xtag'iz, benim ko'zlar, men so'qiraydim. Нәрсе булды сиңа, Ришат? Нигә акырасың? Siz нәрсә күрсәтәсез? Bu bizning ipatажный чыгыш. Ипатажны син каян үзең? Азнакайдан. Ипатаж белән азнакай сүзләре янәшә килә алмый. Син һәм безнең команда янәшә килә алмый. Так бәйләнмә миңа. Татфакта булай да егетләр big ass. Big ass. Big ass. Repeat after me. Big ass. Как Ришат. Ришат, булды димен, булды. Булды түгел, булды. Булды. Okay, stop. Just shut up your mouth. Stop the discussion. Get out here. Нәрсә дидең син? Гөлия, тәрҗемә ит әле. Татар Team квен командасы киттекме? Киттек. Хәерле кич, без башлыйбыз. Безнең беренче миниатюра танышу. Сәлам, бу Гөлия һәм ул безнең белән яшәячәк. Теләсә кем белән яша, миңа пофиг, бу гостиница. Супермен үзенең көчләрен дөрес куллана. Эй, шушпан! Үзең шушпан. Күз алдына китерегез голос тапшыруын ТНВда күрсәттеләр. Дискотекада булган хәл. Илһам әйдә киттек инде, әйдә. Исегездә калдырыгыз. Дискотекага машина белән килеп, сез үзегезне күңел ачудан мәхрүм итәсез. Айык йөртүчеләр җәмгыяте миңа сок кына. Заман технологиялары безгә бик еш кына булышалар. Әйдәгез карап үтик. Ике егет иде, үзләре генә калдылар. Илһам, хәр мин кальян ясап киләм, яме? Әни шалтырата. Алло, әни? Ришат, син кайда? Мин Илһамда. Илһамның әнисен бир әле миңа алайса. Google, тәрҗемәче тизрәк. Исәнмесез, мен Илһамның әнисе. Исәнмесез, сезнең тавышыгыз белән нәрсә булды? Мен Мишар. Аңлашылды алайса. Егетләр нәрсә эшли анда? Олар уй эшләрен эшләләр. Ришат бик акыллы малай. Бик тырышып укый, сезгә яшагандыр ул. Алаяк димәгез, мин мәктәптә тик эшләргә генә укыган идем. Хи-хи-хи-хи. Ирегез нәрсә эшли? Бәфтен рефорт кайфиш, кайф бит Син сезен. шрифтны үзгәрттеңме әллә? Ришат, тиз бул өйгә кайт! Ну, мам. Ришат! Дуслар, ахырдан Илһам, тукта, хәзер мин
sizge şunday kızıgay bir söyleyecekmin. Bir gün Elna Sefiyol'dan qaytam. Ayda menim bilen 50 оттенков серого киносuna barık. Ул ayta, "Yo'q, nima shunda up keladi menda anga." Anari uyga qaytgan edim, karavotda, garmunda, g'ofu tinib jirlab yota. Нәрсе? Әйе, ә нәрсә дип җырлый? Сіздің алдыңызда Татар Тим КВН командасы еді. Безнең команда иң сөйкемле кызлар. Һәм шын егетләр. Рәхмәт бик зур. Basmaşana beyle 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 beyle